Кичке 9-шы арты эфирда Татарстан хабарлары программасынын түп чыгарылышы белән Фәнис Камал. Хәзер булачак темалар хакында кыскача. Ак Барс 3-нче тапкыр Гагарин кубогы иясе. Барсларның алты мизгилләрен Нияз Рахман күреп кайтты. Бузлаук юлымда, язмышым кулымда. На самом деле эксклюзив никакого там нет. Кайчанга кадәр жылы язны көтәргә кала. Айза Шаймарданов. Яу кырыннан табылган кыйпылчыклардан самолет җыялар. Казанның 9 майга әзерлеген Фәрис Мәҗитова күрде. Җилне куып тотарлык тизлек. Апрель уеннары ярыш трассасыннан. Айсылу Хафизова репортажы. Акбарс чемпион һәм ул бу исемгә лайык барысларның тренеры. Үзгәрешләрдән курыкмый, Зарипов кемдә шул көчле. Әйдә баручы федераль басмаларда бүген шундый исемнәр белән мәкаләләр чыкты. 8 ел көттергәннән соң алкалы уенның төп трофее Казанга әйләнеп кайтты. Бу җиңүне Татарстан ничек бәйрәм итте соң Нияз Рахман дәвам итә. Казан 22 апрель нәкъна бүген Россиядә барлык хоккей сөючеләрнең игътибары Татарстан башкаласына юнәлтелгән Биредә Татнефть аренада Акбарс белән ЦСКА арасында 5-нче хәлиткеч уен узачак. Хоккей сөючеләр әлеге тамашаны күрергә кайдан гына килми. Чаллы, Әлмәт, Түбән Кама, Ижау, Киров, Екатеринбург, Мәскәү. Җиңәрлек уйлыйбыз, ышанабыз командага. Тегеләр бер асатларны күп ясасалар да, Акбарс бар, абарыны да яхшы тора. Акбарс билет! Победа жде! Татнефть арена шығырым тулы финал ИЧБУ. Аз болсалар да ЦСКА жанатарлары да бар. Сегодня ЦСКА победит и мы... Бүгін ЦСКА жинашек. Біз 6-шы уен болыр деп ойлайбыз. Әлбетте ЦСКА үшін хар хата улемге тең бұл уенда серия. 3-1 акуба күту үшін барысларға не бары бір жеңу жете. Екі период бойы бұзда тегіз күрәш. 3-ші период башында біздікілер көбірек составта ойнау мүмкіндігі ала һәм Акбарс күшімшісі Роб Клинхаммер ЦСКА қопқасына олқа кірті. Акбарс забивает! Капкашы Татар егете Эмиль Гарипов өчен калган 18 минут 18 елга сузылган булса кирәк, санаулы секундлар һәм Акбарс чемпион. Зинатулла Билялетдиновны хоккейчылар күккә чия. Бу безнең тренер өчен 3-нче Гагарин кубогы һәм Олег Знарок белән бу күрсәткечләр буенча тигезләште. Была проведена большая работа. Әйтергә кирәк, бик зур эш башкарылган. Бу җиңүгә без беренче ел гына килмәдек, озак еллар дәвамында бардык. Безнең көчле һәм яхшы командабыз бар. Акбарска алтын медальләр һәм төп трофей Гагарин кубогы. Берут трофей. Поднимают над головой. Он учит опорозган чемпионат хам Данил Зарипов на 5-нче кубога. Бу России хоккейчылары арасында рекорд. Ел башында допингта гаепленеп окланган Данис үз хулкын бузда күрсәтте. Без разницы всегда каждый год. Ел сайын бузга бары тик жиңү өчен генә чыгабыз һәм без моңа ирештек. Бу җиңү әлбәттә Казан өчен. Бу җиңүгә зур өлеш кертүчеләр арасында капкачы Эмиль Гарипов һәм Джастин Азеведоны да атамы мөмкин түгел. Первый раз. Минем бу беренче кубок, ә Донисны кана бише, бик зур рәхмәт минем туганнарыма, командага. Рәхмәтләр, я очень благодарен всем, что помог нам. Ну ничек борчымысың, бала бит. Зур булса да, әле миңа кичкенә бул. Татарстан президенты бу бөтен татарлар өчен тарихи җиңү ди. Үзең бик кирәк, 10 ел кеттек без бу җиңүне. Һәм әйтергә кирәк, союзга бик көчле команда, аларга бик зур рәхмәт. Нагыз кешеләр булып чыкты. Без бөтен татарстанлыларны котлыйбыз һәм Акбарска үз тавышын биргән Россиядә чит илләт безнең дусларыбызга бик зур рәхмәт. Инде Гагарин кубогына шампан шарабын авыз итү хоккейчылар өчен традиция. Татарстан таңга кадәр бәйрәм итте. Казан, Чаллы, Түбән Кама. Россиядә 3 тапкыр Гагарин кубогын алган команда юк әле. Акбарс бар. Исемен татарин калыштыру хәзер шаярту кубок яңгырамы инде. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда җиңү көненә әзерлек бара. Бүген Казанда аның нидән гыйбарәт булуын бәян иттеләр. Ветераннарның фатирларын ремонтлау, фронтовиклар исемен йөрткән урамнарны төзекләндерү. Парадка быел беренче тапкыр легендар катюшалар да чыгачак. Яу кырыннан эзләп табылган калдыклардан самолет җыю да планлаштырыла. Җиңү көненә әзерлек турында Фәйрүзә Мәҗитова. Бу Петляков 2 бомбардировщигы кыйпылчыклары. Заманында бу хәрби самолетны Казанда җыйганнар, ләкин бүгенге көнгә аның бер генә моделе дә сакланмаган. Бу кисәкләрне истабарлар эзләнүләр вакытында сугыш барган төрле шәһәрләрдән эзләп тапкан һәм 9 майга күргәзмәгә әзерләячәкләр.
Быйыл холык кызуруна әлеге үчкішінің моторын һәм қонатыңына шығарашақлар. Келешекте шушы кисеклерден самолет жиешақлар. Мұның білен ватан бірлігі ыстабарлар ұйышмасы шығылене. Татарстан қонатлары проекты негізінде олар бұ самолетның ұшушылары турында да мәғлумат туплаяшақ. Хәрби техника күргәзмәсе дә театрлаштырган чаралар да зур концерт та Казан гарнизоны гаскарлары йөрише дә менә шушы мең еллык мәйданда узачак. Бу Казанда җиңү көн бәйрәм итүнең төп урыны итеп билгеләнгән. 9 май көне монда машина хәрәкәте тукталачак, ә җәяүлеләр тулысынча бәйрәм рухын акмиләчәк. Ә җиңү паркында бәйрәм чаралары иртәнге 10-дан башлап кичке сәгать 8-гә кадәр дәвам итәчәк. Монда ветераннар хоры, балалар тынлы оркестры чыгышы һәм җиңү варислары фестивале узар дип көтелә. Үлімсіз полк үз сафына ұзған ел 120 мін кішіні жиған болса, бұйыл да оз болмас деп күтілі. Маршруты шулуқ. Карл Маркс хан Максим Горки урамнары шатыннан алып, мың еллық майданына таба харекат етешекләр. Ол күндізгі үште баштана. Рекомендация для всех. Онда қотнашырға тілеуші қолықны біз Аграр университет яныннан сәғат бірге шоқырабыз. Оңайлы киімнен келерге кеңеш етебіз. Чүнки һәр кішіні тикшертіп кірту уақыт сұрай. Тикшірмесе болмай. Иминлік бірінші орында. Иртеге ул Горки паркында Бүтінроссия акциясы негізіндә Георгий тасмасын тарата баштаячак. Жүңі күніне фронтовиклар есімі білен отолған урамларда тротуарларының түзіклендірешеклер. Елғыз ешәуші ветеранларының фатырларында яңарташақлар. Есімлікті 23 кіші. День Победы на особом счету в череде тех праздников, которые мы традиционно отмечаем у нас в стране. У нас меньше тысячи, к сожалению, осталось участников войны. Каждого вы знаете. Просьба окружить вниманием, заботой, теплотой. Уважением в эти дни. Жиңү күнінің бәйрәм шаралары тантаналы салют белән тәмамланачақ. Ферзима Житова, Андрей Сентальцев, Эмир Залишев, Яңалықтар каналы. Бірінші майдан хизмет хақының минималь көлемі орта, хазір бюджет үлкесіндегілер тиешті іш сағатларын тулысын шәуетегенде ұйышма жетекшілігі айлық хизмет хақын 11163 сумнан да кемірек түлерге тиешті өл. Соңғы тапқыры минималь хизмет хақы 2018 жылының бірінші ғинварында орттырылған еді. Ол 9489 сумны тәшкіл етті. Майда планлаштырылған орты бюджет үлкесінде шлеуші 90000 тотарастанлыға қарай. Эш кешесе норма буенча эшләсә, вакыт буенча эшләсә, ул аңар менә шул сумнан 11163 сумнан әзрәк түләргә тиеш түгел. Контрольдә моны госстроинспекция тотабыз, һәм прокуратура органнары әйтик, менә сезгә минималь социаль гарантия түләнми икән, сез безгә мөрәҗәгать итә аласыз. Яз ортасында кыш хакимлеге итә, республиканы аппак кар төреп алды, юлларда бузлауық барлыққа килде, машина тәгәрмәчләрен җәйгеге алыштырып өлгергән кайберәүләргә яңадан кышкыга күчәргә туры килгән. Юхиди инспекторлары исә ашыкмаска киңәш итә, көннәрнең суытуы Россиянең үзәк өлешеннән килгән циклонга бәйле. Җылы язны кайчан көтәргә соң? Айза Шаймарданов шул хакта. Зүлфәт Хәкимнең бу юллары өчен шынлап бүгенге көнгә туры килде. Иртән торышка Татарстан ак юрган ябынган иде. Иң куркынычы юлларда иртәнге минус температурада яңа яуган кар бозлавыкка әверелә. Кайбер автомобиль хуҗалары хәтта җәйге резиналарын кире кышкысына алыштырган. Машиналарда алыштырдым. Летнишне сделал. Я обратно еще зимний поставил вчера. Ни өчен? Дороги скользкие, ночью таксуем, днем таксуем. Хава тұрышының күйсіз тұруына қорамасан, шиномонтажларда машина ертушілер шираты өзілмей. Борис көпшеклерін жегесіне алыштырырға келген. Тухарьява бігінді бұзмүті, мен әз жерейм. Мен майға шайы шықмым әлі. Мен барасы жерейм, я бабай уже. Как расцветет деревья, бақшаға барады. Апрель азағында қар яуы аномаль көрініш түгілді. Синоптиклар шулайда жылы күннерден соң кинет суыту шәһәр халқын біраз бұрышуға салған. Қорқытты енді чуть-чуть кіне, қырымына, да. Тәгәрмәшіне шипыларын алыштырдыңыз машинада? Жоқ әлі. Очень плохая погода. Давно такой погоды не было. Салқын хава тұрысы. Әйбет. Машинада жылы. Машинада жылы. А урамда? Урамда нормально пойдет. Узган ел бу вакытта Татарстанда тагын да кырысырак һава торышы хөкем сүргән иде. Хәтта йөк машиналары һәм шәһәр ара автобусларга юлларны яптылар. Хезмәттәшебез Гүзәл Әлимова электр чыбыкларының бузланып катуын төшергән иде. Истән юеш кар яуып тора, шуңа да электр чыбыклары авырлыкны күтәрә алмый. Синоптиклар һава торышының бузылуын Татарстанның циклон камалышында калуы белән аңлата. Ул безгә Россиянең үзәк өлешеннән килде, кимендә әле бер тәүлек торачак. Ближайшие сутки
киләсе тәүлікті юш қар яуы күтілә, жел секундына 14 метрға жетәжәк. Түнлә минус 1-дән минус 6-ға қадар болашақ. Әйіртәгә 6 градусға қадар жылы болашақ. Атна кешімға хәм шимбә хава жылынашаға, мә юш қар хәм яңғыр күтілә. Жылы ясын қайшан киләшәгі түгәл әйтуші ел, хәтті синоптикларда бұл тұруда сөйлерге ашықмай, шылайда ғымын фаразлар бойынша енді киләсі атнадан күннәр яңадан жылта башлауын кері қақмайлар. Хәр хәлдә шуңа үмітленесі қала. Айзаш Аймарданов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Әмінә ул арада әтләр хөҗүм итә башлаган Казанда олар тағын активлашқан, башқаланың Коломенскі урамында әтләр бір балаға ташлана, бәхеткә 4 яшлік малай ауыздан ғына ертішінің құрбанына өрілмей, әнесі енеші де бола. Бұйылның ғинварында Қазан өзегінде суғба әтләр 4 мәктеп оқушысына ташланған идейінде балаларыны хоста хәнеге салдылар. Әтләр не үшін тішлерін көрсетесін, олға таба шу хақта. Покусать не успели, но испугался ребенок очень сильно. Александр Бочкаров әйтуінші, өз йұрттары ішік алдында балкон қаршында бір үйір соқпа етлер оның 4 яшлы қолына ташлана. Әнесе қорқып қалмай, сабайын йыртқышлар аузынан тартып ала. Он буквально вернулся, его бы укусили. Нишектер бұрылып үлгердім, әбілай тішлерлер еді, мен егіріп келдім, ол қышқырды, елады, әмен әтлеріні қуарға тұтындым. Құрқуға түшкен атана полиция ғамаражағат етті бірдестегі яқын әт Коломенске ұрамында бір елға яқын үйрі екен. Жерлі қалық бұл мұнды бірінші шырақ түгілді. Урамға шығарға қорқыныш, хәтті шөп ташлағанда да тоя қалабыз. Көрші қатынын тішлегендер әне сабиға оздаңына ташланмайлар. Писали заявку на сайт мэрии. Мэрияға яздық, мен білем, көршілер де язды, бұл әтлер хақында тек келіп қарадылар да шуның білен шол. Бұл Қазанда әтлер хүжімінің бірінші күн ашырағы түгіл, ғинвар айында өзәк стадион енешесінде суқба әтлер 4 малайға ташлана, олар хостаханаға ләге. Ребенок лежал. Вот здесь, на тропинке. Суқба етлерді тұту білен ветдом деген ұйышма шығылдені әшләулері бұрық формада баштақ ғаризе қабыл етелер, онлар ауларға шығалар бір үшірақ бойынша бір тапқыр. Бұл үш системасы дұрыс түгілді білгішілер. Если уже информация идет о том, әгәр дә районда хужасыз этләр турында мәгълүмәт бар икән, аларны тотарга кирәк, бер тапкыр чыгып кына түгел. Гыйнвардагы ишрак белән Аманыса арасындагы шәһәрдә нәрсә үзгәргән соң, башкарма комитетка хат юлладык. Ветдом хизмәте үзәк стадион җитәкчелеге биргән гариза нигезендә вакыйга урына чыгып, 5 этне аулый. Күзәтү эшне башкару һәм финанс чыгымнарын контрольдә тоту өчен Татарстанның ветеринария хезмәте вәкилләре җаваплы. Ел сайын мондай эшләрне башкару һәм стерилизация өчен 14 миллион сум акча бүленә, ләкин бу акчалар әлегә казанлыларга үз ишек алларында да тыныч кына йөрү мөмкинлеге бирмей. Нияз Рахман, Альбина Миннебаева, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Чемпионат якынлаша, туклану нукталарына таләпләр арта. Казанның кафе һәм ресторанлары футбол буенча дөнья чемпионатына ни дәрәҗәдә әзер? Айгел Бәдретдинова ачыклады. Җилне куып тотарлык тизлек. Апрель уеннары ярыш трассасыннан. Айслу Хафизова репортажы. Олар өз бизнесын интернетте жәйілдірә һәм тіркәлмейше генә шешек ата, салым да түләмей, башқасында эшмәкәрләр социаль шелтәрнең шундай ягын фаш итеп, аның белән көрәшергә дә чакырды. Бу мәсьәләне бүген Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрлек советы утырышында күтәрделәр. Каршыларда хуплаучылар да бар, президент та үз сүзен әйтте. Һәммәсендә Гөлнәс Сәфетдинова тыңлады. Бұл цехта шәхси заказ бойынша аяк киімі тігәләр. 5 оста эшли, аена 20-ләп паршыга кулдан эшләнә, шуңа озақ бәясе дә кыйммәт. Рауил Харисов бу эшне башта интернет аша таныта. Бизнес башлагандан анда акча җитми, юк инде ашарга җитми, кайда инде анда налоги түләргә. Ихтияҗ барын аңлагач, бизнесны рәсмиләштергән, һәр аякны аерым үлчәп 10 ел гарантияле аяк киеме җитештерүе турында Рауил Харисов киңәшмәдә дә сөйләде. Меня будет счастье, если я буду носить обувь производства Татарстана. Да. Әмә күпләр интернетта сыналғаннан соң да хукукый мәйданға чыгарға ашықмай. Россиядә үз эшен сайтта башлаучыларның нибары 2% рәсми теркәлгән. Репетитор, үй җыештыручы, тырнак ясаучы, бәлеш пешерүчеләр, салым түләүче эшмәкәрләр аларны өнәми. Тигу Тармада Хрустам Нергалич, мы, значит, сам этим вопросом я занималась, мы через соцсети сделали заказ, заказали, то есть что только там не производят. Вот весь бахатля, который есть ассортимент, все там производят.
сдали независимую лабораторию на анализ данный торт. Исследованная проба по микробиологическим показателям не соответствует требованиям технического регламента Таможенного союза о безопасности пищевой продукции. Вот что такое самозанятость. Кемдер мана декретта отырғанда иріне ярдам ету шарасыдай айына 30 000 сум ішлеп солым түлеуде файдалы түгіл. Задействовать тех женщин, которые сегодня по вопросу декретного отпуска находятся как бы дома, чтобы они были полезны, чувствовали свою полезность, зарабатывали какие-то. Есть вторая тема. Нездоровая конкуренция. Значит, вот этот серый рынок, я думаю, здесь вот начальник головной тоже здесь. Мы должны вот это все разделить. Интернеттан транспортка техник күзәтү уздырушы ишмаларда зыян күрә. Хәзер машина хуҗалары тимер атын тикшертмичә генә аның төзеклеге турында диагностика картасын ала. Бердән юлда куркыныч, икенче яктан легаль эшләүче ишмаларга зыян. Бүгенге көндә әйтәм бит, ушын хәзер кин уже калашалды, самап чыгардык 17 ел буенча бу сан уже 50%-ка кадәр җитте. Тенево яхшады без инде. Ул бүгенге көндә 100 миллионнар белән санала. Икенче бер эшмәкәр сатып алган җирендә инде 5 ел эш башлый алмый. Территориясендә кабельләр табылган. Нам самим важно знать, где у нас что находится. Это же еще и безопасность, если это трубопровод или кабельная линия. Это тоже объекты, которые там могут быть какие-то земельные работы, могут привести к авариям. Киңәшмәдә министрлар, район башлыклары, депутатлар, яңгыраган мәсьәләләр әле өйрәнеләчәк. Мөмкин булган республика дәрәҗәсендә хәл итеп, яки федераль хакимияткә мөрәҗәгать итеп, шишу юллары каралачак. Гөлназ Сәйфетдинова, Александр Лабанов, Яңалык Асыр каналы. Футбол буенча дөнья чемпионаты якынлаша, туклану нукталарына таләпләр дә арта, ризык әзерлеү һәм аларны саклау шартлары халыкара стандартларга туры килмәсә, ресторан һәм кафе хуҗаларына 20 меңнән алып миллион сумга кадәр штраф яны. Футбол җанатарлары ризык белән агуланмасын өчен Роспотребнадзор хезмәткәрләре планнан тыш тикшерү дә оештырачак. Казанның кафе һәм рестораннары моңа әзер микән соң? Менюларны һәм кухня чисталыгын Айгөл Бадретдинова күреп кайтты. Чтобы сверкал бокал и радовал глаз. Мы. Ел тейткен бұлырға тиежді бармен Ирина Данилова бокалыны дүріш естарту сірлері білен тонышдырып. Ул ұшыраган ресторан Петербург урамында орнашқан чемпионатқа келуші туристлар да берді еш қунақ болашақ. Оларыны жанлы музыка мақсус милли меню білен қоршаларға жиналар. Нужно что-то национальное. Милли ризық оларын әзірлеу бойынша мастер-класслар өткерге әзір біз. Ұста кондитерлары біз бар. Ішпіш мақ әм шек-шеклері біз Қозанда ең яқшылардан. Әлбәтті шет ел қонақларына яқын болған Европа кухнясы да тәқдим етілешек. Ризық әзірлеу һәм аларны соқлау шартлары қолығара ХАСП системасы натура килергә тиеш. Ул технологик процессның һәр этабында куркыныч факторларны юк итәргә ярдәм итә. Роспотребнадзор иңелек әлбәттә кухняны тикшерәчәк. Биредә чиста тәлинкәләр юылган, ризык әзерләү бүлмәсенә махсус халаттан һәм баш киемнән башка керү кадгыйтыла күргәнлеге шәбердәшәүче пешекчеләр дә махсус формадан. Роспотребнадзор тикшерүләр уздырганда хәтта һава күрсәткечләрен дә исәпкә алачак. Ә инде әлбәттә төп игътибар ул ризыкны дөрес саклауга. Менә мәсәлән, ит ризыклары аерым сакланырга тиеш. Менә ул әлеге суыткычта. Суткышта исә аерым рәвештә балык ризыклары саклана. Все-таки лето. Чемпионат җәй көне үтәчәк. Бу ел фасылында аеруча сак булырга кирәк. Ризык бузылып исен, төсен, составын үзгәртергә мөмкин. Бу агулануга китерә. Соңгы арада популяр булган ролл һәм сушиларга карата таләпләр тагын да катгыйланачак. Су сыйфаты җиһазларның төзек булуы, табак савытларының дезинфекцияләү, территорияны чиста тоту һәрберсен тикшерәләр. Җитешсезлекләр табылса, штраф күләме дә саллы, 20 меңнән алып миллион сумга кадәр. Роспотребнадзор белгечләре кафе, ресторанларга гына түгел, тиз туклану нукталарына да киләчәк. Конечно, готовы принимать, у нас все вкусно, все свежее. Милли ризыкка өстәп яңа меню, тирамису, морс. Десерт безнең кунаклар без өчен, мороженое үзе безнеке булачак. Кыскасы кунаклар сыйланып кына түгел, сәламәт һәм яхшы кәйф белән дә китәр дип шанасы килә. Айгөл Бадретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. ТНВ грантын отып, журналистика югары мәктәбендә безнең телеканал хисабына укырга теләүчеләр арасында иҗади конкурсның икенче этабы дәвам итә. Исегезгә төшерәбез. Яңа гасыр каналы 3 чыгарылыш сыйныф укучысын Казан федераль университетында укытачак. Киләчәктә ТНВ каналында эшләү шарты белән конкурсның беренче турына 41 эш кабул ителде. Шуларның 28-е конкурс шартларына туры килгән дип табылды. Хәзер беренче турда катнашкан яшьләр үзләрен кадрда сынап карарга тиеш. Креатив һәм үзенчәлекле итеп камера алдында үзең белән таныштырырга кирәк. Видеоны безгә 26 апрельдән дә соңга калмыйча экранда күрсәтелгән электрон адреска MP4 форматында җибәрегез. Инде нибары 3 көн калды.
Мәктәпләрдә шәхесләр ватанпәрвәрләрне үстерү нише куелган гаиләдә патриотик тәрбия бирү ни дәрәҗәдә? Моны халыкара тикшерүләр үткәреп ачыклаганнары берничә минут элек хөкүмәт йортында Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының киңәйтелгән коллегия утырышы төгәлләнде. Аның эшендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнаша. Республика патриотик тәрбия бирү өлкәсендә башка төбәкләр белән чагыштырганда нинди урын били соң тулырак Гүзәл Әлимова. Яшьләр җәмгыятьтәге ролен ничек күрә, ничек аңлый, моны 24 илдә халыкара тикшерүләр үткәреп белешкәннәр. 8-нче сыйныфта белем алучы 100 меңләп укучыны 37 мең тирәсе педагогны сораштырганнар. Татарстаннан 148 мәктәп катнашкан, 3 меңнән артык укучы, 2300 мөгалим. Республика күрсәткечләре Россиянең уртача балларыннан бераз югарырак. 662 балла 47 сотых. Выше на 145,47 балла, чем в среднем по ССС. Это школа номер 16 Альметьевского муниципального района. Я думаю, что этой школе нужно поаплодировать, потому что это удивительный результат. Мондай тикшерүләр халыкара дәрәҗәдә 4-нче тапкыр уздырыла, бу юлы 80-ләп бирем булган. Интернеттан яшь үсмерләр нәрсә эзли? Иләрендә китаплар бармы? Әти-әниләр белән нинди телдә сөйләшәләр? Хөкүмәткә ышаныч ни дәрәҗәдә? Сораулар күп төрле. Меня поразила еще вот такая, знаете, гражданская идентичность. Там был такой вопрос: какие три традиции своего народа ты знаешь? Вот один ответ мне запомнился: Курбан-байрам, Пасха и Новый год. Я подумал, что ребенок, который соединил разные культурные традиции. Татарстанда ватанпәрвәрләр тәрбияләргә дәресләр генә түгел, укудан тыш чаралар да булыша. Мы уделяем значительное внимание развитию республиканской системы оценки качества образования, которую рассматриваем как составную часть общероссийской системы. Для нас крайне важно, чтобы реализуемая нами республиканская модель обеспечивала переход от контроля качества образования к управлению качеством образования. Тик барсы да алда гел түгел. Хокукый тәрбия бирүне артырга кирәк. Окытучыларга да тест узу культурасын күтәрү зарур. Мы выглядим неплохо, но есть моменты, на которые, конечно, хотелось бы обратить внимание. И сама по себе, значит, все эти процессы, они не происходят. И качество образования, и воспитательный уровень очень важен. И самое главное, нас беспокоит то, что вот большая корреляция, значит, где-то у нас на пике, где-то мы... Ватанпәрвәрләр, патриотлар тәрбияләү өчен нәрсәләргә игътибар итәргә Татарстанда хәзер әлеге халыкара тикшерү нәтиҗәләре буенча юл картасы эшләнәчәк. Гүзәл Әлимова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Жил тизлеге белән жил фирдәтүче машиналар Яшел Үзән районында Идел буе кубыгына узышлары үтте. 20-дән артык машина авыр һәм пычрак трассада үз көчен күрсәтте. Быелгы ярышка Татарстан, Удмуртия, Мариэл, Перемнән 30-лап катнашучы җыела, урманы балчыгын йөреп узышучыларны Хайсулу Хафизова да күреп кайтты. Көчле яңгыр һәм салкын җил бу кешеләргә куркыныч түгел. Шул исәптән язгы пычракта. Машиналар арасында бердәнбер квадроцикл да күренә. Первый раз участвую в этом. Бу ярышта мин беренче тапкыр катнашам квадроциклда, булуым куркытмый. Уңайлы һәм тиз ул. Минем өчен җиңү түгел, үзеңне сынап карау һәм адреналин алу мөһимрәк. Старт алдыннан һәр штурман машина көпчәкләрен тикшерә. Алар узышлар алдыннан йокысыз төн уздырган. До трех ночи машину собирать. Ярыш алдыннан төнге өчкә кадәр машинаны җыябыз, карыйбыз, аннан иртәнге алтыда ук торып чыгып китәбез. Бу үзебезчә бер юла. Джип спринт Идел буе кубогы 8 этаптан тора. Апрель уеннары ярышын 10-нче ел рәттән уздыралар. Это сейчас уже третий этап. Бу өченче этап аны Казанның джиплар клубын оештыруга зур элеш керткән Наил Хадиев һәм Константин Болдышев истәлегенә уздырабыз. Бу этаптагы ярышка катнашырга 30-дан артык кеше гариза биргән. Адреналин эзләп Татарстаннан гына түгел, ә Удмуртия, Мариэл һәм Пермь өлкәсеннән дә килгәннәр. Айсылу Хафизова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгінгі мені шундай хабарлар еді, оңышылар сізге һәм Яңа Гасыр каналында ғана қалығыз. Пирамида. Болғар радиосы концерті. 26 апрель Куян Эдвардның ғажайып саяхаты. 27 апрель Супер Киел. 28 апрель Махаббат көгершіннәрі. 30 апрель Кишер Минән кел. Яңа бинабызға рәхим итегіз.
Ришат Тухватуллин үстеме концертлар белән сезнең шәһәрдә. 26 апрель Чиләбе, 27 Сөтемен, 19 май Орша, 20 Советский Поляны, 23 Чишмә, 24 Приютова, 25 Кыргызмияке, 26 Сәмәләүз, 27 май Оренбург. Ихтибар. Куп сонлы холық сұрау бойынша Мунчаташ эстрады театры Шомала Мадық деген томашасын қобатлап көрсеті. 24 апрель Филармония. 25 апрель Ленин есіміндегі мәдәниет сарайы. Килігіз, күліп кетігіз. Еш чеклеуі 12+. В 1987-м Казань-Оргсинтез создал внешнеторговую фирму, перешел на хозрасчет. Теперь предприятие могло само продавать свою продукцию за рубеж и получать средства на покупку современного оборудования. Казань-Оргсинтез начал работать в новых условиях рынка. Казань-Оргсинтез. Химия достижений. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Пожарному подразделению «Казань-Оргсинтеза» 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. «Казань-Оргсинтез. Химия достижений». Искать дальше? Себе дороже! Если не Сан, то в Марке! В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Белка объявила супер распродажу! Только до 30 апреля! Реальные скидки до 50% на все шубы и весенние пальто! Белка, Татарстан 7! Спешите видеть! Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво!» Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Дум РТ Хадж приглашает вас совершить хадж и умру по дешевым ценам. Совершайте хадж комфортно вместе с нашими опытными руководителями. Звоните. Телефон в Казани 21-21-300. Количество мест ограничено. Сез көтіп алған, сіз яратқан Болғар радиосы концерті. 26 апрель «Пирамида». Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда салкын атмосфера идарә итә. Тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Паритик апрель аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Станюрама 23 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн шавышта болытлы хава, температура плюс 1 градус. Сишембе көне дә салкын һәм дымлы хава торышы көтелә. Республикабызда шулай ук кар болыты урап үтми, төньяк көн шавышта да яуын-төшемнәр көтелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскийдә болытлы һәм карлы хава торышы көтелә. 2 градуска кадәр җылы. Антициклон тәсирендә чәршәмбе иртәсе кояшлы һәм яуын-төшемнәрсез булачак. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта болытлы хава, җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы хава, температура плюс саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда шулай кар явачак, 2 градус җылы. Көнгә ошап көн тумас, көн саен кояш булмас ди халык әйтемнәре. Иң мөһиме кояш күңел түрендә булсын. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганишесе Чылны Кировец җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Кировец тракторларын капиталь цикләндерү хезмәте күрсәтә. КСМ-700-КСМ-701 тракторлары һәм аларга запас частьләр җитештереп сата. На предприятии «Чылны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Чылны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Башкалабыз Казанда кар явачак, температура плюс 3 градус, төньяк көнбатыштан урташа тизлектә җил. Атмосфера басымы түбәнәя, төркемеш баганасының 749 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 67%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллин идем. Исән-мин булыгыз.